икән. Тәрәздән кошлар карап утыра. Былтыргы кошларны карап утырам. Күрәсеңме, берсе парлы, икенчесе ялгыз. Кошлар да кешеләр кебек. Акыллылары табыша, җүләрләре аерылыша. Кайгырма, кайтырлар. Якынара түгел бит, юлга гына күп акча кирәк. Шулай, ансы бик шулай. Ярап баттым. Хәерле булсын. Димәк, туган көнеңне икәү генә рәхәт итәбез быел. Утыр. Өченче кешенең дә килүе мөмкин. Башта шуны ачык дигәне. Кызларга телеграмманы син суктың мужика. Мин суктым мин. Менә кызларыгыз ничек сагынганны күреп тордык бит. Мөнәсәбәт. Аның өчен нигә акча алмадың? Гыйльман достым. Теге сюрпризым, икегезгә дә дигән сюрпризым шушы бит инде.